Мына был. Әлеге вакытта нык популяр емеш. Ул риттән халкын төгөн галәмәт нык ярдәм итә. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Кышын гына түгел, җәйге эҫелә, әлһерәп йөрөгәндә, лимонлап сәй исеп ебәрһәң, һыуһын да кана, хәл дә керә. Баба. Лимонды сытырмай кемдә ашай беләһеңме? Һин түгел инде һәр хәлдә күреп торам бит инде. Һин дә түгел, мин дә түгел. Теге регистратурада утырган туташтар. Уйлап һөйләһәң дә уйлап һөйлә. Авырып китһәң иртәгә шунда барырыңды онытма. Эй, Котлыгыннан, нимә тип бит теге 7 диңгез аръягынан килгән лимондар ашап торабыз? Үзебезнең башкорт лимондарла өлгөрәндер дип уйлыйм. Әйе шул. Рәсәйдә бердән-бер лимонар бар бит безнең Өфөлә. Өлгөрһә лә, өлгөрмәһә лә барып күреп кайтайык. Берһен өйгә алып кайтып, тәҙрә төбенә ултыртып үстерәйек. Үсер дип уйлыйһыңмы? Нишләп үсмәһен? Оста баксаслар кулында бөтә нәмәлә үсә ул. Әйдә һәм киттек улайгас. Әйдә. Бүгін программала тәҙрә төбөмдә лимон, экзотик емештәр үҫтерәбеҙ. Баҙға төштөк бал ашаныҡ. Шишмә районы Ар ауылының иң бай баҙынан репортаж. Иң шәп рецепт. Белореттар тағы ла конкурска ҡушыла. Biz bugün Şişme rayonunun Ar avılında Güzel Bəliyeva'nın yer astı baylığın bayqağa geldik. Güzel hanım, mına бұл hünimetler sizin özünüzün baksalığına österilgen yemiş ilaklardan işlengen mi? Әйе, үзебез үстерәбез барсында. Помидорын, кыярын үстерәбез, бәрәңгесен, кишер, шөгөндөр. Авылда барсында үстерәбез инде. Җиләк, җимешен, ежевика бик әйбәт була. Baksanız zor mu? Әйе, 30 сотый. 30 сотый. 30 сотый. Anlaşıldı, 30 sotay. Baksan yığan uңышты haqlara gerek bit әле. Бunda һез нисек хаклайыгыз һәм бunda нисә төр һезнең әзерләмәләр бар. Бunda ассортимент бик бай күренә. Күздәр тегеләйдә бай да карый башланлар. Шиядән компот эшләдек, кура җиләгеннән, ежевикадан компот эшләдек. Булар компоттар булды инде. Теге әсәле сүсүле нәмәләрдән. Кыяр тозлыйбыз, помидор тозлыйбыз, көзгәрәк салатлар башлана. Так салаттар. Бunda мин күрәм, бunda баксагына емеше түгел, кыр емешләр бар. Мәсәлән, бәшмәк. Минем ирем бик җыярга ярата. Грузди, опята, свинушка. Быел 3 төрле генә җыеп булды. Бүтән елны лисичка җыядырыйк. Моны бик матур күренә. Ак бәшмәк, ниндәй бәшмәк ул? Бу грузди. Груздины мин гөл мариновать итәм. Шуннан монсы опята. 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 Мана монсы свинушки. Бәшмәкте ашарга гына яратам. Йөргә куркам. Чөнки уның арасында агылы булуы мөмкин дип. Һез кайдан беләһегез, ничек уларга айыраһыгыз, кайдан өйрәндегез? Ирем әйбәт, ирем җыярга ярата, ул өйрәтте. Менә 13 ел торабыз, аның белән шул вакытта өйрәтте. Ул йыя һез мариновать итәгез инде. Башта шулайрагы ул җыя, кайтып жуа, пешерә, миңа бирә, мин мариновать итә идем. Ә хәзер бергә җыябыз, бергә жуабыз. Өйрәтте. Иң мөһим ул буһын инде ул. Ә менә ничек уны ашайыгыз, ничек кулланагыз? Мин пицца эшләгәндә үземнең томатны салам, үземнең гөмбәне салам. Үзегез бәшмәкте. Фарш үзебезнеке. Был бит зур экономияна түгел, ә файдалы бердән. Икесеннән һин әллә кайда кемдер эшләгәнде алмайһың, ә үзең белеп эшләйһең. Гомумән ничә төр салат эшләйһегез менә? Салатлар, лечо эшлим. Лечо. Томат, карабыдай белән салат эшлим. Карабыдай белән салат. Тәүге тапкыр ишетәм. Нык тәмләр инде ул. Тәмне. Нигә гәйдәр агаштан аудан. Мин баяннан бери карайым. Помидорлар матур дип аппетитны гына карап утыралар, күзләр ялтырап. Кыярдар, алып карайык әле. Кайбердә яһа ул тонык була. Һезе күтә күренмәй, шундай аппетитный гына, аппетитный. Ул ничек дип эшләйһегез? Менә бер сире бармы ул? Сире бик
жеңел аның рецебы. Көз җиттеме, миңа барсы да шылтырата башлый. Гүзәл кыярыңның рецебын бирә әле диеп. Так, бізгелі иштер хәгіне шыны. Тыңнағыз. Стерилләнгән банкага 4 тырнак сарымсак салабыз. Шуннан укроп башы салабыз. Һәм кыярларны тезәбез. Кыярларны тезгәч, шушынарга койнар су салып 1-5 минут тотабыз. 5 минут. 5 минут тотканнан соң, койнаган суны кәстрүлгә бушатып, шул суга салабыз 2 кашык туз, 4 кашык шәкәр комы, душистый перец и лавр яфрагы. Лавр япрағы. Шуннан шуларны койнатабыз 1-5 минут. Дегенде кастрюльдә. Кәстрүлдә койнатабыз. Кәстрүлдә койнаганда банкага кыяр өстенә 4 кашык уксус 9% аш серкәсе салабыз. Аш калагы мән. Аш калагы белән әйе. Аш калагы мән. Аш. Койнагач, кыяр өстенә шул суны салабыз да кәстрүлдән. Эмалированный. Стерилләнгән крышкалар белән ябабыз да куябыз. Бетте. Бер тәүлек тотканнан соң әйләндереп Мына базга төшерәбез. Мин елда 55 литрлы банка эшлим. 55? 55 банка эшлим. 55? Һәр Аллаһын. Бер банка китеп тора инде. Китеп тора, 2-3 көн сайын китеп тора. Бите, бик тиз. Гомма әйткәндә, магазиндан алмай һәдәм дәмләрде. Юк. Магазинда икмәк алагыз һәм Юк, икмәкне дә үзем салам. икмәкләргә салагыз. Магазинда нимә алагыз? Ун алабыз. Ун алагыз. Магазинда ун Көн багышмай алабыз. Багышмай. Аларга сен магазинда урап үтә икән. Бунда һәдә гомман күпме инде моны ашы? Нигъмәттәр. Нигъмәт. 300 банкага тиклем санаганым, аннан 300 банка. Оннан санап тормадым. Хәзер бунда улар теге Мамайдан яу үткән үтеп киттеләр. Яңа ел байрамдары. Туган көннәр, яңа еллар, улым армиядан кайтты. Күп кенә бетте. Мин һезгә ышанам, ләкин барыбер ханагым килә үзем. Мөмкин буһа, мин моны якта ханай башлайм. Һез аны якка барып карап торыгыз. Ярар. Шулай итеп, Илдар һәм Гүзәл Бәлиевтәрнең бады зур түгел. 2 метрга 2 метрга 2 метр. Эш бит размерда түгел. Эш ишендәге нигъмәтләрдә. Үткән байрамдардан соң калган тәм-томдар 199 банка. Һезнең дә бадыгыз шулай бай, матур икән, һәй нигъмәтләр белән тулы икән. Сакырыгыз, барыбыз, төшеребез һәм бөтә республикага рисовай итәрбез. Безнең әле тышта подвалда бар, анда безнең бәрәңгеләр, кишерләр, монда әзәзләп кенә алып керәбез. Тышта зур подвалыбыз бар. Бөтен байлыкны күрсәтеп булмый бит инде, менә монда булганы гына. Рецепт конкурсы менән без тагыла Белорет районының Гаддук авылында Галия Мөхәммәтьянова үткәнендә безгә маринатланган кәбестә яһап күрһәткәйне. Хәзер бу юлы нәмә эшләп күрһәтәбез? Хәзер был юлы без маринадланган ташкабак эшләп күрһәтәбез. Бәшмәк тәме. Бәшмәк булмаһа, бәшмәк тәме килеп сыгамы? Әйдә, атай, нәмә кәйдәштем, нәмәдән башлайбыз? Ташкабакты ваклайбыз, эрегенә итеп. Эрегенә итеп. Эрегенә Шул зурлыкта ярый. Әйе. Баксала үскән бер нәмәндә әрәм итмәй уңган хуҗалыкәләр. Карап торгаң искиткеч тәмле лә нәмә хмак түгел ул ошо ташкабак. Кабакка итмәй инде. Ә бит ниндәй тәмле ризыклар әзерләргә мөмкин икән дә баһа. Ташкабак әзер булды, хәзер эшләйбез. Хәзер без 5-6 бөртүк харым хакалабыз. Турайбыз, ваклап турайбыз. Ваклап.
Мотлак вакларга кирәкме? Әтиге Вак кына итеп вакларга. үткәрә торганда менән үткәреп ярмыймы? Юк инде. Артабан нima эшләйбез хәзер? Артабан хәзер бер ашкалагы шәкәр һалабыз. Һәм бер ашкалагы тоз һалабыз. Ярты ашкалагы кара булыр, кара төйелгән бурыс һалабыз. Тәмләткес һалабыз, укроп. Әйе. Күп халавызмы? Күпме һалсаң да ни юк, Тәмләп була. зыяны юк. Не тиклем күбрәк булһа шул Шул тиклек тәмлерәк. Һәм һалабыз ярты стакан көнбагыш мае һалабыз. Кимлек майы инде. Көнбагыш мае. Ярты стакан һалабыз, уксус һалабыз. Ягъни 100 грамм. Хәзер банкага тутырабызмы? Ошоны ошайтып 3 сәгатькә калдырабыз. 3 сәгатькә маринадация ителә. Болгатып торабыз инде. Банкала килеш ярмай юк. 3 сәгать үткәч, стерилләнгән банкаларга тутырабыз. Тутырабыз да, Тутырабыз да кастрюльгә һау куеп, кастрюльдә тагла һуга куеп, тагла кайнатып алабыз. кайнатып, капкасларын ябып, 15 минут стерилләп алабыз. Әйе. Шуннан тагла икенче ысулы бар диде. Икенче усулы Моның үҙен ошо килеш утка куеп кайнатып алып, утка куеп кайнатабыз да, ярты сәгать кайнатып алабыз да, йомшарганса инде. йомшарганса, әзер булган, ташкабак әзер булганса, стерилләнгән Банкаларга банкаларга алабыз да, тутырабыз да, тимер капкасы белән ябып. тимер капкасы белән ябып куябыз. 3 сәгать үтте инде. 3 сәгать үтте, стерилләнгән банкаларга тутырып, Әйе. Эх ти, шундай аппетитлы бит әле ул. Бына шулай кило ярым ташкабактан 4 банка шулай салат сыга. Бигрәк тәмле салат. Карап торһаң бер нәмәһе лә юк. Баксала үскән ташкабактан мына дигән салаттар эшләргә мөмкин. Әгәр дә һездә шундай бик тәмле рецептларыгыз булһа, иң шәп рецепт конкурсында катнашыгыз һәм үзегез яһаган рецептларны фотога төшереп җибәрегез. Һава һулап туйгыз бит әй. Үкенес, менә был һаваны экран аша еткереп булмай. Кара бында нисә градус икән? 22 градус. Шундай йылы, рәхәт бында. Юк, без субтропик илдә түгел, ә ни бары Лимонарийда гына. Бында ниндәй генә экзотик үсемлектәр үсмәй. Улар үз yerендәге үсеш өчен күпме көч салырга, тир түгергә кирәк. Ә был хакта безгә Лимонарий хуҗабикәһе Фәридә Вәлиевна һөйләр. Һаумыһыз Фәридә Вәлиевна. Һаумыһыз, Карарга килдек. Фәридә Вәлиевна, менә безнең байбакса тапшыруын караусылар арасында өйдә лимон үстерүчеләр бар. Үстергә теләүчеләр тагы күбрәк. Шуларга һез ниндәй кәңәшләр әйтер инегез? Ниндәйрәк үсентенән алырга менә бәләкәйнәнме, уртасаһынанмы, дуррагынанмы? Эште нимәдән башларга? Әйе, лимон үстерүчеләр һуңгы көндәрдә бик күп. Әгәр дә инде бәләкәй лимонды алып үден карап үстерһәң, ниндәй сире бар, нимә яратканын күбрәк белергә була. Чөнки уның менән үзе менән шул этләнеп үсә дигәндәй. Ә инде дуррагын алһаң, бына ошо уртасаһын. Был нисә еллык? Был 1 еллык. Был уртасаһын алганда тагыла һәйбәтрәк була. Менә был зур дигән лимонны уртансын, өйгә алып кайткасын кайда урнаштырырга, ниндәй шартларда аны карарга? Ниндәй урында ярата ул? Әлбиттә, лимон бит ул субтропик үсемлек. Шуның өчен беләһегез, өйдә безнең дымлылык, мәсәлән, 30-40 булырга мөмкин. Безнең Лимонарийда 60-тан да кәм булмай, 60%-тан да кәм булмай. Дымлылык дисәң, һыу куйырга күп кәрәк икән дип уйлайҙар. Ләкин улай түгел. Һыуды уны яйлап кына куйырга кәрәк, ә инде һаваның дымлылыгын
яки бына Пульверизатор менен пульверизатор яки шундай бар бит инде махсус ошолай һиптерә торгандар, һиптергестер менен эшләргә кирәк, яки дымлай торган приборлар була. Теплицала 80% дымлылык булды икән, өйдә 30% икән. Шуны ул авырып китмәһен өчен, япрактарын коймаһын өчен, әлбәттә уга теплица бәләгә генә эшләп куйырга ла, уны бына бер нисә көн шул бына полиэтилен пленка астында тутырга кирәк. Ләкин көненә 1 сәгатькә, икенче көндә 2 сәгатькә, өченче көндә 3 сәгатькә, 24 сәгатькә тиклем шулай итеп озайтып, шуннан соң бөтенләй алып ташларга була. Демәк, бу була инде адаптация осыры була инде. Адаптация был үсемлек үзен квартира яки өй шартларына, йорт шартларына өйрәнергә тиеш. Хәтта бына тышка, кайһы вакытта тышка сыгарып утырталар лимондарды. Баксага ул шәп үтә яй көне. Кире алып ингәс, тагы ошо процедураны кабатларга кирәк, чөнки тышта бер төрле һава, икенче төрле һава. Һауды еш койыргамы? Күп койыргамы? Әлбәттә, безнең бына иң беренче барометр безнең бармак. Ошо бармак менән ошолай итеп тотып карайбыз да инде, куры булһа, буга һыу һибергә кирәк. Һәм һыу безнең мәсәлән кала шартларында бик насар. Уны әлбәттә бер тәүлектән дә кәм түгел, уны тәҙрә төбендә яки кухняла тотырга кирәк, төнәтергә кирәк, шунан һуң гына һибергә кирәк. Фильтрдан сыккан һыу да бик һәйбәт була, ләкин температураны карарга кирәк. Температура, куя торган һыудың температураһы ошо безнең тупрактан 2-3 градуска гына йылырак булырга мөмкин. Лимондан башка өй шартларында нимә үстергә була? Өй шартларында бик һәйбәт бына үстерәләр. Кофе, каһвә, шунан һуң нар, анар, гранат, мушмула, фейхуа үстерергә була, розмарин, лавырламай эстивәтәләр. Лавырла үстерергә була, миртала үстерергә була. Лимондарды һездән алырга буламы? Әллә орлыктан да үстерергә буламы? Әлбәттә, бездән алган үсемлектәр тиз генә уңыш бирәләр. Без бына уңыш биргән лимондардан үстерәбез. Орлыктан да мөмкин, орлыктан үстергәс, уга әлбәттә прививка эшләргә кирәк. Прививка эшләмәһәң, 25 ел көтәргә кирәк. Шуның өчен бына әгәр дә инде бездән алган үсемлектәр, бездә уларды почта аша без хәзер җибәрмәбез. Элек җибәрәйник, хәзер нисектер барып китмәй. Инде тупрак, угаханырга. Үзенең айрым тупрак кирәкме? Шунан аны күчереп утырту мөмкинме? Күчереп утыртканда инде шартлар кирәк уга. Әлбәттә, бына ошо бәләкәй һавыттан зур һавытка яйлап кына күсерергә кирәк. Мәсәлән, менә бәләкәй лимонды ошондай зур һавытка ултыртырга әлбәттә ярамай, уның тамырлары хәзер үк сырый башлай. Һәм тупрак, әлбәттә, без субтропик тупрак яһай алмайбыз. Нык сырыган тирит 70% яки 60%. Һәм тагы тупрак безнең үскән, үзебезнең тупрак һәйбәт, чернозем дип әйтәләр. Һәм шунда тагы әзрәк торф бер кушырга була, һәм әз генә бына йылга кумы кушырга, бер 5%, 10%-тан да күп түгел. Шуларды булгатып, әлбәттә, көршәктең астына һәйбәт дренаж эшләргә кирәк. Ve iң şәп рецепт конкурсы менән Вилайат районының Юяк авылында Фәнүсә Сәгъфәрова менән. Кәбестә тотаслар күп, ә менә һеҙҙең рецепт нимә айырылып тора? Без кәбестәне зур кисәкләр белән тозлыйбыз. Зур кисәктән. Моның өчен безгә кирәк булачак туз, су, укроп кирәк булачак. Шул гынамы? Шул гына, Һәм теләк, һәм күңел нуры. Күңел нуры кирәк булачак. Анашылды. Күпме кәбестәгә, күпме туз, күпме һыу кирәк? Мин менә шунда савытка гына тузладым. Хәзер бит инде агач бачоклар юк, бочкалар. Алар беткән. Шуңа күрә безгә хәзер шул нәнә кәбестәне 4кә бүлергә кирәк. Беренче кәбестәне 4кә бүләбез. 4кә бүләбез, күчәннең моны ягыннан шушайтып куйыгыз. Шушайтып, күчән, что беләксән, күчән һәр бер кусокка күчәннәр эләксән. Яфракларны тотып торырга тиеш. Ярылмаган өчен тигел кыркырга кирәк. Әгәр тигел кыркмаң, ярыла. Ярылып та китәргә мөмкин. Яфраклары да бишобны таралып төшәчәк. Ярылады, ләкин мин шундай итеп аны кырктым. Ул матур гына итеп, Бұл кәбестә ярылып бармый, бұл кәбестәнең исеме амагер. Амагер.
Амагер. Әйе, ул шул хәтле әйбәт кәбестә. Мин гомер буе шул амагер кебектә турында хыялланганым. Ул 12 килога хәтле җитәргә может. 12 кило. Әйе, 12 килога тиклем түке безнең ул хәтле булмады. Быел корылык булды да инде. Һәл, шулай. Әйе, ана шулай итеп бүләргә кирәк хәзер. Hadi bulamızdan hadi. Амагер. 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 Әгәр дә зур булса, шуны тагын да шулай итеп бүлегез. Әле зурмы? Кусок зур, әле пока зур. Тагыла бер дин. Тагын берне менә шулайга, шушы булып кына матур гына итеп Шулай бүлегез. итеп, шулай. Әйе, юк, менә шуның шулай туры килсен. Әй, вот ана шулай. Гомер буе гуя кәбертә тыркып үскәнмен. Мына нисек килеп сыкты. Был күсәк тотып тора. Тотып тора яфракларын, тотып тора. Таралып төшмәскә. Менә безнең хәзер фляга тулып килә бит инде. Последний кисәкләрне салабыз, уже менә аз гына калды. Басып халабызмы? Әйе, басып салырга кирәк, что безнең анда воздух калмасын. Күпме һауга, күпме тот халабыз. 10 литр суга, безнең кайнап торган суга, кипяченый су, кайнаган эссе суга 1 стакан туз салабыз. Демәк, бер бидрә һауга 10 литрга 1 стакан тот. 1 стакан, әйе. Аңлашылды. Хәзер Крупнозны жәлләмәгез, бакча тулы ул, менә чыгып тора, әрсез, крупны сипкәннән тыш. Хәзер без кайнаган суны шуның өстенә салабыз. Тутырганчы салырга кирәк. кайнап торган эссе һауга 1 тот халабыз. Тузны вишеретергә. Был файдалы ни өчен кирәк? Безнең алюмин Һавыт бит. савыт бит инде. Алюмин савыт окислят итә тузны. А Шуңа булырга диш я эмалированный, я Агач. агач мишкә булырга тиеш. Шуңа Аңлашылды. күрә мен куйдым полиэтилен мешок. Шуңа кебестән тутырдык бит инде. Организмга зыяны тимәсен өчен полиэтилен мешок куйдык. был баягы ситуациянан сыгу юлы инде. Әйе. Хәзер шу кайнап торган һауды халабыз. Кайнап торган суны салабыз. Тулдымы? Тулды, әйе. Безнең һау күпме бул? Хәзер мешокны шушылай иттереп кипеш китерәбез бергә. Каплай. Бергә шайтырып бәйләйбез дә өстенә ташыбыз чистабыз, но все равно ташын тәме чыкмасын өчен мешокка тагабыз. И шуны шайтырып, нык иттереп бастырып, бактырып, фляганың өстенә шайтып куярга кирәк. Сезнең кәбестәгез нык итеп басылып ятсын. Монда һавага бара тиеш түгел. Каплайбыз да 3 көн ел урынга куябыз. Ел урындамы? Яки бүлмә Бүлмәнең температурасында кайда кухняның инде шунда торырга тиеш. Идәндә утырырга Идәндә мөмкин? утырырга мөмкин. 3 көн шәһәр уртагасы әзер буламы? Юк, әзер булмай. 3 көн. Айрылмай, акасына бирила. 3 көннән соң сезнең әше дә бит инде. Шуннан соң негенә тышка, ул хәтта салкын булмаган урынга утыртып торабыз. Шуланга. Шуланга манда. Атна 10 көн эчендә сезнең кебестәгез әзер була. Ана күнсендә. Әйе. Димәк, ана 10 көннән бер ремонтка усашабыз. Алла бирсә рәхмәт итегез. Кебестә минем әзер дә булаем. Ашап карарга мөмкиндер дип уйлыйм. Әйдә, рәхмәт итеп шуны тәмләп карыйк. Ул мона. Әйе, ул менә тора. Аст Әйе. урагы тырка мин көктүрү юлда ашап Кышкылыкка башка төшермәсәгез дә була. Тышта турса ишәйбәт ул туңып торып китә, туңып китеп әзрәк кенә өйгә кертеп утыртканнан соң бозлы килеш аласың, ул свежий гына, как будто сезнең әле тузланган кебек килеп чыга. Әгәр дә мөгәррәпкә төшерсәгез, ул уже әчеп тәм бирә. Әчегән суын түгәргә тырышмагыз. Әчегән су тоже нык файдаланы, тоже эчәргә кирәк. ана шул әсегән һава бик кирәк булыр мөмкин. Әйе. Ай берәүләргә. Ашказанга нык әйбәт, гомумән хатын-кызларга нык әйбәт, нык эчәргә кирәк шуны. Хыйланып. Кеше үзен мактый диләр, мен үземне әзрәк мактап алмасам, дил нык тәмле Нык тәмле булган. Тенде тәдим. Әйе. Снапта. Шул тиктен тәмле, уны һәргә экранша иткердем әлбәттә. Фәнис ханым, һәргә рәхмәт. Әгәр дә һездең кәбестәгә генә бәйле түгел, үзегезнең рецептларыгыз булһа, безгә әйтегез, безнең конкурста катнашыгыз һәм еңегез. Иң бурынгы һөнәр ияләре кемдер икән беләһеңме? Нишләп белмәскә? Без инде һин, мин, журналистлар, Юк, шул. төзүчеләр мәллә. Олар бит
Мысыр пирамидаларын күтәргән. Юк, уларга әйтһә, баксачлар тагыла борынгырак. Узмак баксаһын кем утырткан дип уйлайһың? Менә бит үҙең үк җавап биреп тораһың. Улар да түгел шул. Ә нимәлә? Иң борынгы һөнәр ияләре электриктар. Ничек алай булһын инде? Утлы булганыбызга яңгына бит әле. Әлегә баягы күрше Ивандың приколы инде. Алла бабай дабуды свет дип әйткәнсе, без электр сымдарын һудып та куйдык дип әйтә. Һинең хәбәреңде ысынга тыңлап торган булам бит әле. А знаешь, чем прикол? Нимәлә? Бөтә бұл һөнәрҙәр бик борынгы булһалар да, киләсәк һөнәрҙәре баксаслар булган, бар һәм буласак. Ауызға бал да май. Иң мөһиме һаулык. Һаулык булһа, баксабыз да булыр. Булыр да түгел, бай булыр. Шулай булһын.